негизинин ишигин ачкачта тынып калдым. Йырт төшөмүндөгү сиртме бүтүн уюмну алды. Көз алдына келди бишик 6 бала уясы. Бу уянын жылалыгын шунда яшатты уясы. Бишикни тибреткен сайын энке мага сөз каткан, мени татарча уйкулаткан һәм татарча уяткан. Мен күлгәнмен, ялаганмын, үземше җырлаганмын. Анамша тилимне ачып сүзләрне сырлаганмын. Менә бәллүмнән калган сиртмәм хәзер ял итә. Татарча килергә әзер. Бишеген генә көтә. И туган тел, и матур.